Xayrlı gün оқушылар. Рациональ вакланма һәм аның үзәкләре темасының практик өлешенә күчәбез. Беренче бирим. Аңлатмаларның билгеләнү өлкәсен табыгыз. Җавапларыгызны тикшерегез. Беренче. Y 0-дан башка барлык кыйммәтләр ала. Икенче. Әлеге вакланма теләсә нинди кыйммәт ала. Өченче. X -9-дан башка барлык кыйммәтләр ала. Дүртенче. M -3 һәм 3-тән кала барлык кыйммәтләр. Бишенче. X 8-дән һәм 1-дән тыш барлык кыйммәтләр. Икенче бирим. Вакланмаларны кыскартыгыз. Әлеге вакланманың уртак бүлешесе булып 6 A kvadrat, B kvadrat. Демәк, әлеге вакланманың санаучысын 6A kvadrat, B kvadrat һәм A тапкыр чыгыш рәвешендә язырга була. Ваклаучысын 6A kvadrat, B kvadrat тапкырланган 4 B kvadrat тапкыр чыгыш рәвешендә яздык. Һәм кыскартабыз. A бүленгән 4B квадрат килеп чыкты. Әлеге вакланмага без тигез вакланма таптык, яки вакланманы кыскарттык. Әлеге вакланманы кыскартыр өчен башта санаучысын тапкырлаучыларга таркатыйк. Моның өчен уртак тапкырлаучыны җәя тышына чыгарабыз. 3-не җәя тышына чыгарабыз. Җәя эчендә x плюс 5y кала. Демәк, эчкә кыскартырга була. Шулай ук, әлеге вакланманы кыскартыр өчен санаучысын да ваклаучысын да тапкырлаучыларга таркатабыз. Моның өчен санаучыны тапкырлаучыларга таркатыр өчен кыскача тапкырлау формуласын кулланабыз. Ваклаучыда уртак тапкырлаучыны яки y-ны җәя тышына чыгарабыз. Һәм безнең y плюс y-ләр кыскара. Өченче бирим. Вакланмаларны уртак ваклаучыга китерегез. Әлеге вакланмаларның башта уртак ваклаучысын табабыз. 9 һәм 6-ның уртак ваклаучысы булып 18, A квадрат һәм аның 4-нче дәрәҗәсе булып аның 4-нче дәрәҗәсе, B-ның 6-нчысы һәм B-ның 3-нче дәрәҗәсенең уртак ваклаучысы булып B-ның 6-нче дәрәҗәсе тора. Уртак ваклаучыны таптык. Димәк, әлеге вакланмаларны 18 аның 4-нче дәрәҗәсе, B-ның 6-нче дәрәҗәсе ваклаучысына китерәбез. Моның өчен санаучыга 2 аның квадраты җитми. Димәк, 2m-ны 2a квадратка тапкырлыйбыз. Килеп чыга 4a квадрат m. Икенче вакланманы да әлеге ваклаучыга китерәбез. Моның өчен демәк санаучыга 18-ны 6-га бүләбез 3 һәм B-ның 3-нче дәрәҗәсе җитми. Димәк, 5n квадратны 3 B-ның 3-нче дәрәҗәсенә тапкырлыйбыз. 3 5 15
b куб n квадрат. Демек, әлеге вакламаларны уртак ваклаушыга китердик. Демек, әлеге вакламаларның уртак ваклаучысын табабыз. Аларның уртак бүлешләре юк, демек, тапкырлыйбыз. А плюс b, а минус b. Беренче вакланманы а плюс b тапкыр а минус b ваклаучысына китерер өчен санаучыга а минус b җитми. Демек, берне а минус b-га тапкырлыйбыз, а минус b килеп чыкты. Бер бүленгән а минус b-ны әлеге ваклаучыга китерер өчен санаучыга а плюс b җитми. Демек, берне санаучыны а плюс b-га тапкырлыйбыз. Әлеге вакланмаларны уртак ваклаучыга китердик. Әлеге вакытмаларны уртак ваклаучыга китерер өчен башта ваклаучыларын тапкырлаучыларга таркатыйк. Кыскача тапкырлау формуласын кулланабыз. Әлеге вакытмада уртак тапкырлаучыны җыя тышына чыгарабыз. Демек, безнең әлеге вакланмаларда уртак тапкырлаучы бар. Ул а плюс 6 һәм а плюс 6. Демек, уртак тапкырлаучы булып, а тапкырланган, а минус 6 тапкырланган, а плюс 6. Беренче вакланмага а җитми, икенче вакланмага а минус 6 җитми. Демек, беренче вакланманы уртак тапкырлаучыга китерер өчен а тапкырланган, а минус 6 тапкырланган а плюс 6-га яки а квадрат минус 36-га тапкырлыйбыз. Санаучыга безнең а җитмәде. Демек, 4а квадратны ага тапкырлагач 4а куб килеп чыга. Икенче вакланманы уртак тапкырлаучыга китерәбез. Монда безнең а минус 6 җитмәде, демек 6-ны тапкырлыйбыз а минус 6-га. Шуның белән рациональ вакланма һәм аның үзәкләре темасының практик өлеше тәмам. Киләсе онлайн дәресләрендә көтеп калам.